Күзле күңел күзгісі. Күзләр фикер йозагына сүз ачкычы. Жанлы сөйләм, ихлас аралашу, күзгә күз карашып тапшыруында. И сандугач, синең сайравыңа баш ияләр җирдә барчасы. Табигатьнең бердән бире, даны, сайрап торган кошлар патшасы. Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле телевизор караучылар, туган тел дулкыннарына киләнгәнсез. Күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәм. Мин аның авторы һәм алып баручысы Зифа Нагаева. Әйе, юктан гына сандугачларга укталмадым. Язлар да сандугачлы, әлеге мизгелләрдә. Бүгенге кунагым да сандугачка тиңдәш кенә. Кем икән ул диярсез? Рәсәй Федерациясының атказанган сәнгать эшлеклесе, Башкортстанның халык артисты, Салават Юлаев ордена кавалеры, педагог, галимә, профессор һәм башка бик күп мактаулы исемнәргә лаеклы Зөлфирә Фәрхетдинова. Исәннәрмесез, Зөлфирә Әгъләм кызы? Хәерле көн, Зифа ханым, шул тиклем матур иттереп минең хакта әйттең, шуннан соң әле кыйлыплардай төшкән булдым. Мине мактаганда миңа шул тиклем рәхәт тә булып китә. Әмма ләкин бик тә яратып бармайым. Әмма ләкин бүген килдем, рәхәтләнеп һөйләшеп утырырга һинең яныңда. Көтеп алган кунагыбыз мактауларга лаеклы булганга биредәсез һәм алай гына да түгел, халыкка тагын да якынайту юлларын бүген бергә сезнең белән эзләрбез. Уңышы, табышлары, язмышның баскычлары, биеклекләре ул телибезме, теләбибезме бала чактан, әнкәй, әткәй бар чактан, туган яктан башланган. Минем белүемчә, Зөлфирә Әгъләмовна Балтач районы Матаулы кызы. Әти-әнисе Әгъләм белән Гайнитапның 9нчы баласы булып, төпчек баласы булып якты дөньяларга килгән. Үзен белгәннән бирле ниләр хәтерли икән ул матур итеп күңелендә. Барлап китик әле, Зөлфирә ханым. Әйе шул. Бunda килү алдыннан минең тормышымдың, гомеремдең мизгелдәре бер генә мизгел рәвешендә килеп хәтеремә төште һәм атайымдың, инәемдең рәхмәттәре, улардың бөтәһелә һезгә, илебезгә, хөкүмәтебезгә барып еткәндер инде мөгаен. Мин бuna уянганда ук инәем хәтеремдә искә төшә. Шунда ук бөтәһелә авылым күз алдыма килеп баса. Тыналышым да авылдагы кебек шундый асык формула китә. Шуның өчен иң башта мин һиләп киткем килә, минең йырсы булуыма, бәлкем мин авылда үсеп сыкмаһам булмас ине дип әйтәм. Күзеңде асып урамга сыгаһың, коштар хайрай. Әмма ләкин һәр йылдың һәр мизгеле үзенчә яңгырай бит анда. Бuna әле яз килде, әйме? Анда яз килгәндә хайырсыктар, коштар, бөтәһеле хайрай. Унда әлеге бuna баягы шәһәрдә әле сагаң бит. Урман буеннан гына китеп барганда әз генә бар. Хәтта бuna баксага барып килдек кисә генә. Шунда анда ла ошылай ук нисек дип әйтәм, элекке вакыттагы кытса яңгырамай коштардың хайравы. Мин әллә баягы укыган дәврдә әйтермә әле ул минең теге колоратурный сопрано тию, ул коштарды яратканга бәлкем. Мин аларның тавышын ишетәм дә аларга охшатып, ниндидер упражнение эшләргә тырышып ята торгайным, бәләкәй вакыттан ук. Күз алдына килә теремек кенә, шундый әлеге сакланган кебек кичкенәдән шибәр генә, матур гына, чәчләре озын гына йөреп йөргән бер кыз Матаулында. Җырчы булу хыялын тормышка ашмый мөмкин түгел. Тынгысыз жанлы әти-әнисе колхозчы гаиләсендә үсү булса да, көннәрдән бер көнне авылда радио үзел ача. Әтиегез радио үзел ачып
Монда барып, ниндидер кичкенә йөрәктә генә сергенә булып торган, ниндидер канат уягына кырып торган, их, җырчы булам дигән уйны ялкынландырып җибәрмәде микән? Бу чакны ничек хәтерли Зөлфирә ханым? Радионы ул вакытта тегене Өфеннән килгән, Балдаштан килгән ошо вакытта ул асып ебәргә тиеш. Мине ул төнгелеккә онда куна бара ул, мине алып бара. Шул вакытта ул иртәрәк барабыз да асып куя. Менә дөнья вакытында ул бөтен нәмәне лә yerine yetkirip, ышаныслы итеп, мына ошо иттереп башкара тургайны. Шуга барабыз, төнүн барабыз инде, или икисин ушунда йоклайбыз. Ул радионы асып ебәрәле, әле вакыт yetkенсе, тегеннән килеп yetkән хәбәрселәрнең вакыты yetkенсе, мине ошо вакытта йырлата тургайны. Шул вакыттагы йырлаган йырдар бириске хакында ул вакытта йырлар бар ия. Немеләр генә булмаһын, каян гына булмаһын, мин ишетеп калам да ошо йырдарды йырлай тургайным. Шуга мин йырлайым авыл халкы өчен иң башта. Миңә янымдан үтәһен күрмәмешкә алышап, гомер үтәдә дигән шул без йөрибез адашып. Ай, карыштар яндырыр йөрәгемдә, хистәр үтендә ятам, әллә хизмәт дигәнме? Ай, карыштар яндырыр йөрәгемдә, хистәр үтендә Бәләки Зөлфирә үсә мәктәптә укыганда да Аллаһ Тәгалә менә күп нәрсәләрне без сөйләгән вакытта әйтәбез бит, кемнәргәдер сирәк тәти мондый бәхет, кемнәргәдер сирәк килеп очраклы гына була. Гомумән мин әлегә кадәрле бу яшемә җиткәнче кем өчендер авылда шул кадәрлек еллар үткәч билгеле була торган җырчыга әтисе радио үзел ачып, бу инде беренче сәхнәдә булган. Аллаһ Тәгалә үзе ишекләр ачып куйган. Аллаһ Тәгалә ниндидер юлга юнәлеш биргән. Бу синең юлың, бу синең гомереңне алып җитәкләп бара торган җыр юлы дип әйтеп куйган кебек. Менә пишәтләп куйган кебек булган. Мәктәптә укып тамамлап, бик озак кына әллә кая теге якка бу якка җиләс-биләс килеп йөрергә форсат та чыкмаган, чөнкиләрдә укырга кирип кенә карап өлгергән арада Рамазан ага Янбәков тәкъдиме белән сез иләгәсез. Ул да шулай кемнәрдер хыял гына итеп күрә торган Тәңгәлгә Мәскәүдә Гнесиннар исемендәге педагогия, музыка педагогия институтына. Менә монсы инде чын-чынында җыр тормышы башланган баскычтыр. Шул хакта әле Зөлфирә ханым тасвирлап. Бына бездә ул вакытта кыю каду юк. Чөнки без үзебез ултырабыз теге Мата авылы килеп yetkәнсе күренмәй. Килеп yetkәнсе. Әмма ләкин авылга ингәс, карайһың авыл тау башында. Ис китмәле бер мәл бу. Шуннан ары һуң хәзер кыю юк. Яшелсәләр үстерергә кирәк, малдарды сирергә кирәк. Мин ташыйм тугдар, унар киянтә һау ташыйм. Ул һауга төшәһең, тагыла төшәһең, таудан төшәһең, аста Мата елгаһы. Анда шишмәлләр. Безнең шул Мата елгаһы атала шишмәле урын дип. Мата, шишмәле, гарәп теленнән шишмәле урын дип атала, шуга шундай исем кушкандар. Шуннан ары һуң шунда ташыйм, тыкрыктан безнең була торгайны мәрхүм Мирлая агай, Миргазәмдә без Мирлый дип ата торган. Авылча. Авылский. Шуннан ары һуң хәзер үткәндә лә, барганда ла мин белмәем, вакыт шул тиклем шәп үтәме, нисектер гел йырлайым. Андала йырлайым. Шуннан Миргазәмә бер көнне каршы сыкты ла үзенең ишек алдыннан кыскыра. Зөлфирә, ништәп шулай һин гел йырлайың да йырлайһың? Ә мин әйтәм икән, йырламаска якыты. А знаете, что это такое якыты? А как же йырламаска? Тигән. Әле лә минең девиз ошында. Йырламаска якыты. Шуның өчен мин йырлайым, Алланың рәхмәте менән, Ходай менә шундый һинең менән күрешеп торган формула булһын иде, һәр сак йырларга
мөмкинчелек һәм сәламәтлек Аллаһ Тәгалә көч биреп, моны шулай итеп. Зөлфира апа менә шул кадәрлек тәмле итеп, рәхәт итеп сөйлисегез килә. Миңа калса, мин бит инде тапшыруның вакытын кадерли әле сөйләтәсе әйберләрем күп булганга, сикергәләргә генә уйлаган идем. Һаман матадабыз әле без ни өчен дигәндә, шул кадәр авыл ягын яратып, шул хәтле авылыгызны сагынып яшисездер. Тапшыруга килгәндә дә бик матур итеп күңелдә барлагансыздыр, үскән чакларны кабат-кабат, чын-чынында аерылгысыз гомергә өлеше булып калган. Батлаш яклары безне бик каты карый, тыңлыйлар. Менә мата якларына да шул форсаттан файдаланып, Зөлфирәне үстергән якларга сәламнәребез барып җитсен әле. Суга йөргән юллардагы матур тәңгәлләргә, сайрап кышлар сайрап торган урман болыннарга. Зөлфира апа менә чын-чынлап та җыр юлына бая әйткән сорауга хәзер инде җавап көтеп калам. Ничек барып ирешелде Мәскәү хәтле Мәскәүләргә? Была торган иде Әнәс Хусаинович Мәхмүтов, заместитель Министерства культуры. 1961, аш не верится дип аталган. Шунда ул теге йырсыларды без анда конкурста үтеп, монда үтеп, монда Өфөгә килеп, бездә урнаштырдылар, теге укыту мәсьәләһендә лә урнаштырдылар. Шул колледж вакытны әйтәләр, музыкаль-педагогический училище дип атала торган, мине шунда тәгаенләнделәр. Шуннан ары онда минең беренче музыкага индереп мине беренче йырлар урыс йырларга өйрәтүче Рәйсә Галиевна Галимуллина була торган. Шуңа миңа рәхмәтем уга зур. Иң башта мин өйрәтү, не корите меня, не броните рус халык йырын. Шулай итеп, ошо йыр менән мин барып йырланым, аннары ул килгән эксперт була торгайны, ул декан теге Гнесинского института, музыкально-педагогического института инде Галина Александровна Мальцева. Шул минде барып йырланым, шуннан әйтә, башкортса, мин әйтәм, пожалуйста, башкортса, никаких проблем дигән булып, инде йырлап ебәрдем. Менә ошо кызга алып китәм дине. Шулай итеп мин ал киттем. Ну, рәхмәтем зур Рамазан Янбәковка. Сәбәп биргән, шундый матур сәбәп була Аллаһ Тәгаләдән. Шулай бит, Зөлфирә ханым, укып тамамлап, матур итеп кайтып, шул кадәрле югары сәнгатькә гомерегезне багышлагансыз. Мин югары сәнгать дип әйтәм, чөнкиләрдә авыл баласы, урман араларында сандугачларга кушылып җырлап йөргән Зөлфирә Әгъләм кызы опера балет театрын сайлый һәм сайлап һич кенә дә ялгышмый, зур кисә гомерен ничә ел дип әйттегез әле, Зөлфирә ханым? 32. Әйе, 2001 елга кадәрле сез шушы безнең опера балет театрының солисткасы булып эшләп, күпме партиялар җырланган, күпме партнерлар белән эшләнгән, күпме бирелгән һәм күпме халыктан алынган. Ул вакытта бик матур итеп зыялы халык кына түгел, халыкта тартылып бер арауык йөреп, опера театры күтәрелештә булган чырларда, аның авыррак вакытларында сезнең белән бергә узылган. Менә бу театр хакында мотлак мин бөтенләй шым гына торып калып сезгә сүз бирәсем килә. Минең бер касанда каялар китәргә, Татарияга митегендә, башка республикаларга китәргә, анда була торган уем да булманы, теләгем дә булманы. Иң башта мин әйткәм килә, Фуат Мансуров ул вакытта Казан театрының, оперный театрының главный дирижеры була торган, Мәскәүдә дә ул зур театрда эшләне. Шул вакытта безнең нигә институтка ингәндә, безнең бер Фефер дигән Татьяна Феферде алып китте ул Казанга да бер партияны йырларга, хәзер хәтеремдә юк, ниндәй партияны йырларга. Шул вакытта миңа әйтә, әйдә һин кайт Казанга, барт Казанга ди, кил Казанга ди. Мен әйтәм, гафу итегез, пожалуйста. Мине кем ебәрде һуң? Кем алып кайт именно шул юлга мине юнәлешем дә белән шул юлга китерде. Кем һуң? Мен әйтәм, минең үземнең республикам.
Нинди генә партиялар җырланмаган. Шуларның инде мин белешмәләр алган чакта да бик сыкланып укып утырганнарым булды. Бигрәк тә мөһим роль уйнаганы ул берәү генә сенәле күпләр арасында ул Ләйлә мәхәббәте бизе операсыннан, хәтта юбилей вакытында да ул яңадан шундый яшьлекне җырлау мөмкинчелеге булган. Бу хакта башка партиялар һәм партнерлар хакында да Зөлфирә ханым. Бына һез әйткәндәй, искатели жемчуга, инде эзләүчеләр, анда Лейла партияһы, ул вакытта китмәле, ул гастрольләрдә, опералар зур партияларда алып барабыз, операларда алып барабыз. Бына искатели жемчуга куябыз икән, икенче көндә әйтәләр, менә, пожалуйста, шуларны куегыз әле дип. Менә Кемеровала әллә бер айда 4 тапкыр куйдык. Шуннан ары мин һәр сак үзем менән зур шәһәрләргә кызымды йөртә торган идем, Далидәне. Далидә һәр зур ниләрдә ул вакытта балалар баксаһына бирә торгайнык. Онда көндез улар булалар, кичке вакытта шул воспитательница менән бында киләләр театр карарга, спектакль карарга киләләр. Шул бер заман, значит, мин йырлайм Виолеттаны. Бер заман теге беренче акттан һуң юрып сыга бер бала, ахап көсәскә менән. Караһам, кызым. Миңа шул тиклем олар әйтмәнеләр, так шул тиклем кинәт кенә булды ул. Мин нимештергә дә белмәм шу. Ул моментта менә әле күз алдымда хәтта. Ис китмәле, 2 ай, июль айы театр бөтә содержимое менән, бөтен декорациялар менән күсеп барабыз. Шәһәрдә, икенче шәһәрләргә, республикаларга и так далее. Вот Советтер Союзында шулай яшәнек операны. Афарин Зөлфирә Глямна, партнерлар бит инде, аларсыз булмый. Партнерлар хакында ничек әйтеп китмибез. Алар белән гомер үтә. Шул тормыш үтәсез шулар белән. Кемнәр хакында, нинди фикердә бүген яши икән бу күңел? Беләһегезме, партнерлар ул һинең олы терәгең. Бана минең инәем әйткәндәй, гомер буе шатлыгым, рәхәтем ошында, минең юлымда, алдымда һәр сак иң изге шәп кешеләр генә осрай. Бына рольдәрде башкарганда берәй инкогнито мотиветтелә, или автыртын мотиветтелә, һине яратмаган, һиңә теге ни булган кешеләр булһа, ул барыбер һине сковывать итә инде. Минең теге Мәгафур Хисмәтуллиндар, мин кайтып төшкәндә, ул режиссер да була торган иде, бу үдиле, әле к сожалению, дип атала инде ул. Менә мине Әминә ролен уның менән йырларга туры килмәне. Ул мен кайтканда уже режиссер булып киткән инде, просто отдельный оның арияларда гына, концертларда гына йырлай торган, ис китмәле итеп. Ошо моменттар, андары Иван Ивашков, бана Надир нидәге искатели жемчугадан, и бана әлеге эшләгән Салават Аскаров, Раил Кучуков, һуңрак олар инделәр инде. Шуннан ары һуң күп йырсылар, бөтәһеләр. Катын-кызлардан Сажида Галимова, ул үзенчәлекле шундай инде такой. Ничек дип атала инде ул бездәге әйтмешләй, ул прямой режет только так дип аталган формада бездә торганы, но дустар булдык. Авыл баласы бит инде күбрәк эстрадага ылыга дибез. Тартыла, филармониягә барыр идем. Күбесе шунда җырчы булырга хыяллана, халык янына эстрада җырларын җырлыйсы килеп хыяллана. Авылда үскән шундый шын халыкчан авыл баласы югары сәнгатькә гомер буе хезмәт итеп, югары тавыш белән бит инде шундый сопрано дибез әйбет. Колоратур сопрано шуга искитмәле, матур, бай тавышлы булдыгыз сез гомер. Менә сайлаган вакытта да кыйынрак булган көннәр булмады. Мин калдым бит опера ягында менә. Бәлки мин булыр идем башка төрле сәнгать юлында, эстрадада, филармониядә җырлап китүче җырчы булсам, бер вакытта да уйга андый уйлар, фикерләр кирип чыккан булмадымы? Опера дигән нәмәкәй, безнең кызганыска каршы авылларда йөргәндә опера дигән сүз сыкка килмәй торгандар иде. Бына кызганыска каршы. Был опера дигән нәмәкәй, ондагы йырлау
теге форманан сыгаһаң икән булмай. Ул һиңә форма бирә. Операнан һуң сыгып башкорт халык киде, халык йырдарын, романстарды, бөтәһен дә камерный произведение йырларга берниндәй инде авырлык юк. Онда рәхәтләнеп яелеп китәһең уже. Бына әйтәйек, нидә йөргәндә мин теге Рөстәм Зарипов эшкәртүендә башкорт халык көйе Таштугайды скандинавский теге илләрдә йөрүнек. Ул вакытта теге Казан консерваторияһенең капеллаһы менән, хоры менән шулай итеп барып йөрүнек. Мин йырланым. Шаирда төрле теге нидәргә храмдарда йырлайбыз. Ондагы теге ишетелүе, звучание, аның нимә белән дә аны сагыштырып булмай. Шул тиклем яңгырай. Халык өчен теге бында халыкыбыз үзебезнең инде өйрәнеп биткән инде уже. Теге бере икенчеһе под курай там поет, под гармош или акапелла и так далее. Анда менә шулай итеп, анда курай, шуннан һоң капелла, голос, шулай итеп аларды тапшырдык халыкка, Скандинав илләренең халкына. Бер заман әйтеп киткән, бер мәл, бер заман йырлап беттек, таптан. Тоқта мен әйтәм, әллә охшаманы микән? Әллә бернисә, бәлкем, секундлардыр инде. Шуннан һоң шквал аплодисментов дип атала. Шул тиклем охшай безнең халкыбызның йырлары. Менә җырлап үтеп китеп бара-бара хаклы ялга чыктым дигән бер нинди тукталыш ясап тормыйчы. Сез 98нчы еллардан ук Акмулла Мифтахетдин Акмулла исемендәге безнең билгеле Башкорт дәүләт башта институт анары университет булган югары даирәдә сез музыка педагогия кафедрасын ачып җибәрәсез. Аны шул хәтлек авырлыклар белән башлангычлары 27 абитуриентны җыеп, бер нинди фортепиано, инструментлар булмаган чорда кайдан мондый этлек, җегетлек башка килде икән дип сорап китим әле. Нәк 20 ел булды ана ашы асып ебәрүгә. Ул вакытта бары тик шулай булды. Беләһегезме, менә театрда эшләгән дәврдә төрле дәвр булды театрда. Кайбер вакытта менә һүнеп кала торгайны, халык әз булган була торгайны. Андары теге шуннан уйлайым мин әйтәм, ништә безнең бит халкыбыз шул тиклем музыкальный. Шундый музыкальный нидәр йырсылар бар инде. Халык сан даже укымаган теге художественное самодеятельство нидәр инде. Халкыбыз бай, йырга, моңга, биюгә, музыкальный. Ништәп мин әйтәм, улар театрга йөрмәйдер икән, әз йөридер икән дип. Шуннан аның шунда ук минең уй туды. Орта мәктәпләрдә музыка белгечләре сыгарып, аларды менә яшьтәрдә ялеп итеп, аларга рух бирү, музыкальный рухты асу. Аларның менә шу матурлыкты күрергә өйрәтү менә безнең студентлар барабар. Һәм менә шул вакыт аралыгыннан 20 ел үтеп киткән. 20 ел күп нәтиҗә биргән. 20 ел эчендә үзегез 2004-тән алып педагогия фәннәре кандидаты булып, шуннан инде диссертациялар яклап, дәрәҗәле профессор исеменә лаек булып, шул кадәрле матур итеп күпме белгечләр әзерләп,
илгә тараттыгыз. Бүгенгесе көнне инде без дә беләбез аның тарихын. Бүгенгесе көнне чынлап горурланып торырлыгыгыз бар. Башлангычым матур җимешләр бирде дип Зөлфирә ханым һәм әйтәсе килә, бу яклап та, ул яклап караганда да әлбәттә алып куеп булмый. Ул Салават Юлаев ордены кавалеры булган вакытларында ниндидер титуллар алган вакытларны да барысы да күңел белән дә, җан белән дә, хезмәт салган тырышлык белән дә бара, әмма гаиләсез беренчектә булмый. Менә теге якта утыралардыр. Эй, Зөлфирә ханымның кызыклырак сораулары ягына тизрәк алып чыксын иде. Зифа дип сезнең моңнарыгызны яратып тыңлаучылар, райондашларыгыз, әхирәт дустана мөнәсәбәтләрдә булганнарда минем үземә дә бик кызыклы гаиләгә килгәндә сезнең инде беренче гаиләдә матур итеп кызыгыз, шундый матур исем кушкансыз Далидә. Әйтеп китәрсез әле. Бәлки ул исемне яңартып та җибәрерләр, кушарлар. Мин беренчеләй ишетәм, кызыгыз була. Кызыгызның игезәк балалары туып Роза белән Эрнест дип хәтта минем хәтеремдә калган. Аннар инде матур итеп үстереп, кеше итеп бүгенге көнне Европада. Шулай бит, горурланасызмы, горурланырлык бала үстердегезме? Үзегез бүгенге көнне канәгатьсезме оныклар белән? Аллага шөкер. Әлегеле баягы ул оныктар әйтелә бит инде. Баладан да тәмлерәк, баладан да ныграк яратаһың икән оныктарда дип аны әйтә алмайым. Бөтәһен дә бер төрле яратам, ул тиклем дөньялагы бәхетнең ошында икәнен генә белергә кирәк. Ошо халыктың әлелә баягы әйтәләр бит инде, күп бала табыгыз, нидә табыгыз дип. Безнең әлегеле баягы шул театрда үзең беләһең инде. Миңа теге мөмкинчелектәр табигый яклардан минең врач әйтә торган гинеколог һиңа бала табырга кирәк дип. Ләкин искусство требует жертвы дигән нәмәкәй бар бит инде. Һуң сыгаһың кияүгә әле пока укып беткәнче андары шул Ничә яшь иде тормышка чыкканга? Монсы да кызыклы бит Зөлфирә ханым. Әле яшьтәр бик тә ул 30-дан ашу булып киткәс. Утындан ашу. Сөнки теге былай гына сыгып китә алмайһың бит инде кияүгә. Бит театрдагы безнең инәймәйтте бары тик үзебезнең мөселман халкына гына кияүгә сыгаһың, балакаем дип монда бит инде ул бәләкәйдән әйтелгән. Кирип калган, бездә бит әлегеле баягы оперный театрга менә халыктың теге карашы, мөнәсәбәте дип һәрбер кешеләр түгел. Ул тулаем дигәнегә дворецларга йөргән күк түгел бит инде, хаккыга йөргән күк. Күңелне аңларлык кеше дә бит яныңда булырга тиеш, шулай басарга тиеш. Ошо Алланың рәхмәте менән менә шулай мин балакаем, Далидәм булды. Менә хәзер уларның инде безнең бар бит әле кияү Вальдорф Искемия ул Эстониянан. Шулай итеп менә әле китереп оныктар булуы, һәммә ул икенче төрле байлык, ул рәхәтлек, ул дөньяның иң югары нөктәһенә менде менә алар өчен яшәргә. Зөлфирә ханым, шулай да теге исемне беләс килә бит. Кайдан ул шундый матур исем килеп чыккан Далидә? Беләһегезме, бер заман ул заманда нидән килде телевизордан һөйләнеләр. Далидә это рожденная любовью дип атала, мәхәббәттән туган в переводе с арабского. Без белгән шул, бездә беләбез бит инде андый Далидә бар икәнен дөньялыкта, аннан килгән шушы матурлык исем. Үзегез генә сайлап кына түгел, шушы үрнәгендә шушы
җырчының үрнәгендә. Да. Үзендә бармы Сәләт кызыгызда? Сезне кабатларга андый уйлар булмадымы? Әни юлыннан китеп җырчы булырга, җырлап үскәндер бит. Йырлап үсте. Аннары музыкальный мәктәпте, Сабитов исемендәге музыкальный мәктәпте бетерде ул. 7 ел укылды параллельно. Башта 3-нче хандлы мәктәптә, андары 91-да булды. Шуннан арыһың ул йырлау гына түгел, иң беренче үзем Швециягә как раз шул гастрольләргә киттем. Шул вакытта үзем тыңлай алмайным, кызганычка каршы. Ул Салават Низаметдиновның шул өзек с оркестром шул өзекте сыгып йырлалар. Аннары аныкларыгызда Сәләт юк түгелдер, минем белешмәләр алуымча. Хәтта Эрнест аныгыгыз урам музыкантларын тыңлап, туктап, калып, 1 сәгать буена аларга җырлашып та торырга мөмкин була. Дирижер булып, дирижерлык кылып басып торганы менә хайран тамаша булган бит әле. Бына беләһеңме, ул кызык әле минем көләһем килә. Уны скайптан дибәрделәр, төшереп алгандар кызым. Шуннан арыһың китеп барабыз ди. Алда, значит, анда теге уличный музыканты тип атырга, урамда уйнай торганнар, музыкантлар по большому счету профессиональный инде анда. Шулай итеп китеп баралар икән. Шуннан ул ишетеп калган, күреп калган да теге нигә урамга утыра. Уна шулай итеп по-индийски утырып аягына. И 1 сәгать мына шулай итеп дирижировать иткән. Мен аны туганда ук әйттем. Тугас сразу уның менә бүтән нидәре гел шулай менә. Гел шулай был кул куйырышы. Әле менә мин теге бездә бит инде бездә бер ук студент дирижировать итәргә дә хорым учим. На 2 инструментах играть учим и теге йырларга өйрәтәбез. Ана шулай шикелле ул, мин беләм, что это такое. Бына монда воздух должен быть. Вот это хормейстер должен учить их. А вот уның әләне теге мин каты мактанам, что ли? Юк. Чисто профессионально. Менә профессионально менә шулай булуы мине просто бәлкем Аллаһ Тәгаләнең. Ой, афарин, киләчәктә бәлки, кем белә. Шулай бит. Нәнәсен шулай шатландырып, матур нәтиҗәләрен сәнгать юлында да бирү мөмкин. Тормышыгызның бик күп кенә байтак еллары Бакиров Фидай Гайфулла улы белән үтелгән. Аның инде техник фәннәр доктор булуына карамастан, техник дигән сүз үзе әйтеп тора, шул кадәрлек моңлы, җанлы Зөлфирәне аңлавы, ул җырларны яратуыннандыр. Ул җырларга үзенә генә түгел, җырларына, моңнарына гашыйк булып, тормыш юлынан бергә киткән еллардандыр. Ничек үтә гомерләр Фидай Гайфуллыш белән. Рәхмәт яуһын был һарауңа. Ул үзе бәләкәйдән үк гармонда уйнаган, Муллагалиев теге Балташтыңында гармониясендә. Сез якташларда бит әле. Да. Ул әйтә, мин столичный, ә һин периферия дип әйтә Балташтан. Шулай итеп ул анда гармонда уйнаган, шуннан арыһың йырдар яда. Шуннан арыһың әлелә вакыты yetişмәй гармонда, анда бит техника кирәк, барыбер техникаһы бар. Шулай итеп ул йырга, моңга бәләкәй вакытында Аллаһ Тәгалә биргән шундый сәләтле бер шәхес. Әйтерләр бигрәк тә шул сорауны бирсә ярар иде. Кайдан бу яшьлектәге фигура шулай калган ул? Бу төс кыяфәтнең шулай саклану. Менә минем әле яшьрәк чакларда, минем студент чакларда әле шашып шаулап Зөлфирә Фәрхетдинованың шул хәтле сәхнәләрдә ялкын булып җырлаган вакытлары, яшь вакытлары, ул вакытта менә шушы килеш. Күпме генә ничә ел үтсә дә шул килеш. Кайдан булай саклану икән, Зөлфирә ханым? Эй, Ходаем. Менә ни өчен әйтәм мин, апа дип әйтеп булмый дип. Хәрәкәттә бәрәкәт. Бер шулай гына ике һүз. Ничек хәрәкәтләнелә? Сәламәт яшәү рәвеше бармы? Мотлак күнегүләр бармы? Әллә булай йөреп ятасыз, йөрисез, йөгереп эшлисез? Бына курып һәр сак әйтәем, табигый хәл, инәем менән әтәем Олардан сыганага тием инде беренчедән. Икенчедән ул менә әйтәләр ашамайһыңдыр, наверное, дип. Ашамайынса эшләп буламыни һуң? Зөлфирә ханым, нинди ризыкларга барыбыр да менә юк-юкта ул бит бузылып китәргә мөмкин. Ул әткәйдән табигый халатны бу яшькә кадәр ул хәтта тутып булмас иде. Барыбыр кайсыларындыр алып куясыздыр читкә, кайсыларындыр алгарак.
Юк Ризыкларның? инде, ризыклар бөтәһе ул не просто аларды бергә кушарга ярамай углевод белән белок кына. Менә белеп калыйк әле. Менә көн режимы туклану. Аларда бу кай вакытта Ничек? бергә китеп китә. Нүрек туклану. Теге касан yetişәһең, шул вакытта була инде. Кайбер вакытта мин обед теге төшке ашты ашарга да онтып китәһең. Андары ой Вакыт үткән бит әле. Үткәндә бына беләһеңме теге особенно бигрәк тә инде ниде театрда эшләгәндә кайтаһың теге нигә тиклем күп ашап булмай, күп ашап сыгарга булмай, концертка, нигә сәхнәгә, онда теге дыхание теге нитә инде төрлесе. Иртән нинди ризыкларга өстенлек бирә икән Зөлфирә ханым? Иртән менә, мәсәлән, ничәдә торасыз? Бөтәһел кайда нисегрәк бик һуң ятырга туры кил минем, эш күп була. Өйдә пока иртәнге якка бөтен нәмәләрне әзерләп бетергә кирәк, бөтәһендә ашарга иртән йылтырга гына калган тиеп инде шуга халәле фетем тиргәй, әрләй мине һуң ятаһың тиеп, барлыкка килмәй инде. Бу театрдан да калган инде ул элегелектән автоматка куелгандыр инде шулай. Анары иртән торгач чәйме? Боткалар ашыйсызмы? Конечно. Боткаларга өстенлек бармы? Әйе, иртән аш ашап булмай инде, ит ашап булмай. Ләкин сер итеп кенә әйтәм, бүген аш ашаным. Кеше ишетмәгәндәге. Кеше итмәгәндә генә. Аш ашаганның һуңында теге кинәт кенә сәйде өстәргә ярамай дигән. Артыннан ичми торган эчемлекне. Әди генә булһала. Мине аны теге топларга көчем җитмәй. Иногда шуны ап барабер китә бараһың. Зөлфирә әгъләмне әминә күнегүләр бармы берәр төрле эшли торган? Саңгыга бер тапкыр сыктым, шуннан һуң 2 тапкыр сирләнем, шуннан һуң шулай булып китте ул. Саңгыла сыкканмын теге. Тирләбрәк киткәнсездер бәлки. Юк, тирләп түгел. Йока киенгән, Йокак. Шуннан ары һуң теге безнең хәзер клиптар төшерү инде. Кышкы клиптарда ул бик кирәк тура килә. Шунда төшкәндә менә мондай теге йокак кына теге итек кияһең бит инде, аяктан халкын бәрдеме? Бетте дигән һүз шуннан. Искусство требует жертвы. Тавышны да бит сакларга кирәк. Гомер буена тавышны сакладыгызмы, тырыштыгызмы сакларга? Ул беренче этап. Бына һин ярсы булаһың икән, ул һинең табигатыңа керә. Мороженое юк инде мин ашамаям. Мороженыйны беләһеңме нисек итәм? Теге Мәскәүдә укыганда алып кайтып ашайдар нидә ис китмәл анда Мәскәүдә теге элекке заманда пломбир эндагы качество бөтенләй икенче төрле була торгайны бит инде. Алып кайтам да кухня бар инде анда бит. Тавала кыздырам да, йылытам да, теге тышлаган кимерәһең, тегенең менән запиваешь инде шулай иттереп ашай торгай. Нәмә эштәйм, всё. Йылдардың алмашау минутта йөрәктәр талпына тагыла. Яңа ел кисенде караштыр, китмәйдер сәгатьтәр улына. Яңа ел кисенде бүләктәр кашлы бай, шәһәр ердә бәхеттәр теләйбез, ул кистә бер елга, йөҙ елга үмергә. Яңа ел кисенде бүләктәр кашлы бай, шәһәр ердә бәхеттәр теләйбез, ул кистә бер елга, йөҙ елга үмергә. Зөлфирә ханым шул кадәр рәхәт сөйләшү, ләкиннәрдә алга йөгерә. Безнең тапшыруның вакытлары бик сак кына алып барасым килә. Кыскарак итеп җаваплар тотарбыз, ләкин бирми мөмкин түгел дигән сораулар бар. Сез биредә чакта педагог, профессор буларак, галим буларак ни өчен продюсерлар үзәге, шундый башлангычлар матур, шундый кафедралар ачылган, шундый белгечләр матур әзерләнгән шәхес буларак сезне борчымый түгелдер бу сораулар. Ни өчен бездә продюсерлык үзәкләре яшьләрне үстерергә, җырчыларның тавышлары өстендә эшләргә аз кимәлдә, аз дип әйтәс килә, юк дәрәҗәсендә. Шуннан ни өчен эстрада бүген кытлык кичерә башка төрле юнәлешләргә,
Европа белән буталыш сәхнәбездәге рухи кыйммәтләребезне бергә бөтенләй шулганышта калдыру башланып, сәхнәдә кем ни тели шуны эшләүләр, сәхнәне биеккә күтәргән сәхнәне түбән таба тәгәрәтергә сәбәп эзләүчеләр. Менә бу яшьләрне дөресрәк тәрбияли алмаудлардан килми микән дип җаны ни эндәшә икән Зөлфирә ханымның. Бына халык үзенең колагы менән һәм күзе менән воспитание ала үзенә. Бөтә нәмәләре ул күрә телевизорда. Ул ишетә радионан. Значит, ул Норма дип уйлый. норма гына түгел, это шедевр дип атала. Хәтта Анда шедевр. нисек сыгарга? Анда сыгуу өчен был должно быть шул тиклем югары кемәлдә булырга тиеш дигәнне бит уның инде форсатында. Ну, әмма ләкин бана ошо нәмәләр безнең по большому счету бик әле ныгышмалы, без үзебез менә һез, тагы кемдер бөтәбез дә йыелышып, менә ошол мәсьәләне алып барырга, алга этәргә, бу ошо нәмәлә эштәргә как наука формасында алып барырга тиешбез. Без аны менә әле съезд башкирского языка в школах үткәрделәр бит. Такого типа нәмәләр эштәргә кирәктер. Шулай да яшьләр арасында кемгәдер истинлек бирәсезме? Соңгы тапкыр кем ничек хәтерләйсез, кемнең концертында булып, менә бу яшьлекне әле кабул итәргә була дигән истинлек биргән яшьләр арасында бармы җырчыларыгыз, артистларыгыз? Мин берәмтекләп әйтеп булмай уларда, бардар. Барысын да бер калыпка да әйтә алмыйбыз. Шулай Зөлфирә ханым. Да, олай әйтеп булмай. Бар, допустим, бина Сагынбаева бик өметле, ул бер касанда үзенең теге шул тиклем теге культурна, шул тиклем табигый, мәдәни рәвештә үзен тота һәм үзенең йырдарын, моңдарын үзенчәлекле итеп башкара. Шул тиклем миңа ул кадакай охшай. Истинлек бирелә барыбер да шул үзегезнең күзлектән чыгып, барыбер да сез бөек сәхнә биеклегендә калган йөрәгегезгә таянасыз. Һәм шундый матур сораулар да бирәсе килә. Үткәннәрдә Зөлфирә аглам үкенечләр калмадымы? Их, менә шуны гына эшләп булмады. Менә шунсы гына үкендерә дигәннәр. Шамил агай Кулбарисовтың ошо мәлдә бар йыры үкенерлек түгел үткәндәр. Шуның белән. Җавап бигрәк конкрет рәвештә, бигрәк матур. Үпкәләү бармы тиз ара сезнең? Кеше сәнгатеннән, кеше иҗатыннан көнләшү бармы? Был бөтенләй юк. Инде әгәр дә кабатлыйсым иде шул көннәрне, шул сәгатьләрне дисәк, кайсы вакыт аралыгын кабатлар иде икән гомер юлында Зөлфирә ханым? Йырдарым сагынуга, менә кабатлаем, ул вакытта һагыну була икән, мин йырга тотынам. Менә әле 2 клип, теге кышкы клиптар узды, хәзер теге халкым да һорай. Йолдызлы сәгатьләр, бәхетле минутлар белән гомер үтеп бара. Киләчәгенә нинди матур теләкләрдә калыр иде икән Зөлфирә ханым үзенә үзе? Үземә үзем шул халкым мине яратһын иде. Минең творчество, минең эшләнгән эштәрне кабул итеп, алар матур итеп миңа көс бирәләр, үзләренең рухи яктан байлыктарын тагыла аларга өстәһем килә. Рухи яктан байлык өстәү ул безнең эфирда, безнең тормышта һәр сак теге на уровне дип атала бит инде. Шул мәлдә теге вакланмаенча, түбән төшмәенчә, менә шулай гел бергә булайык ине. Мин халкым белән гел бергә булаһым килә. Бер касанда менә китеп бараһың теге урамда сорап шулай итеп матур сүзләр итәләр. Ихлас күңелемдән уларга мин капа каршы рәхмәтемне гел белдерәм. Аккан сулар, ага назлар бездән китә, теләсәк, теләмәсәк тә, ага җырлар, ага көннәр, ага еллар. Кала ниләр? Ниләр калды дип сорыйсым юк. Һәммәсенә сорауларга матур итеп җавап биргән бүгенге кунагыма карап, калган матур эзләр, хәтерләрдә эзләр уя, барган тормыш буйлап, җырлап барган, үзе исән чакта
үз жанына, булмышына һәйкәл куя. Кунагыбыз Эй, рәхмәт, Йохан. Башкортстанның халык артисты, яраткан җырчыгыз Зөлфирә Фәрхетдинова булды. Күзгә күз карашып тапшыру ахырына якынлашты. Теләгегез бар икән, бу күркәм урында һәр берегез утыра аласыз. Үткәннәрегезне барлый аласыз. Моның өчен социаль челтәрләр аша миңа яки туган телгә мөрәҗәгать итәргә була. Шулай ук искәртеп үтәбез. Күзгә күз карашып тапшыруның чыгарылышлары һәр даим туган телнең һәм Зифа Нагаеваның YouTube каналында көн күрә килә. Кабат-кабат кирип, яраткан җырчыларыбыз хакында тапшыруларыгызны карый аласыз. Күрешкәнгә кадәр.